Бүген радио һәм элемтә тармагы хезмәткәрләре көне. Моннан бер гасыр элек 1895 елның 7 майында кешелек дөньясында радио дәвре башлана. 1927 елның 7 ноябрендә радио алгычлардан «Тыңлагыз, Казан сөйли» дигән сүзләр яңгырый. Бай тарихы булган Татарстан радиосы хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен яраткан хезмәттә зур яңалыклар белән каршылый. 97 еллык тарихы булган Татарстан радиосы үз алдында олы максатлар куеп киләчәккә атлый. Республиканың мөһим яңалыклары белән таныштыра, көнүзәк мәсьәләләргә тәҗрибәле белгечләр ярдәмендә ачыклык кертә. Татарстан радиосы телебез чисталыгы сагында, татар телен камил дәрәҗәдә өйрәтүдә аның зур тәҗрибәсе бар. Минем гомерем шушы Татарстан дәүләт радиосы белән бәйләнгән һәм шушы радиода үтте. Чөнки мин бала чактан, гәрчә Башкортстанда туып үссәм дә, Татарстан радиосын тыңламыйча калган көнем юк иде. Шушы радиодагы кешеләр белән күрешергә хыялланып яши идем. 50 елдан артык инде Татарстан дәүләт радиосына килеп эшлим. Татарстан радиосының соңгы елларда зур уңышка ирешкән тагын бер җимеше Татарстан авазы интернет кушымтасы. Тәүлек әйләнәсе эшләүче радиодан татар музыка сәнгатенең иң яхшы үрнәкләре, ядкәрләр яңгырый. Татарстан радиосы ул буыннар алмашы, биредә өлкән буын остазлары яшь журналистларга дөрес юл күрсәтә. Иң мөһиме, Татарстан дәүләт радиосында профессионаллар эшли. Эшен белгән, эшен яраткан, халкыбызны яраткан һәм халкыбызга дөрес мәгълүмат җиткерергә теләгән кешеләр эшлиләр. Хәзерге вакытта мин Татарстан дәүләт телерадио компаниясының ветераннар советын җитәклим. Барлык ветераннарыбызны һәм инде хәзерге көндә эшләүче яшьләрне, өлкән буын кешеләрен барысын да радио көне белән тәбриклим. Исән-имин булсыннар, тыңлаучыларыбызның ихтирамын, ышанышын яулап эшләсеннәр, сәламәт булсыннар. Татарстан радиосы үткәнен онытмыйча бүгенге вазгыятьне аңлап киләчәккә юл яруын дәвам итә. Тулаем радиога кагылышлы тагын бер кызыклы мәгълүмат. Россиядә радио тыңлаучыларның 73% аны юлда барганда тыңлый икән. Алия Галиуллина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.